Авыл өчен 5 лайфхак. Кулыгыз пешранды, аюрга жер юкмы? Аласыз менә шушындай бутылка, куясыз биек җиргә, тишәсез, һәм инде рәхәтләнеп үзегезнең кулыгызны яисә помидорыгызны җуасыз. Урамнан барганда алдыгызга каз чыкса, куркып калмагыз, ике бармагыгызны күрсәтәсез дә һәм менә шушылай иттерәсез. Каз сезне зурата каз дип белеп китәчәк. Тиз вакыт эчендә ушак ягам дисәгез, ике рогатка сыман таякны җиргә кадыйсыз да өстенә тагын бер таяк куеп, кырыйдан ботакларны ия башлыйсыз һәм эченә кырган үлән куясыз да ягып җибәрәсез. Вуаля, ушак әзер. Җәй көне шашлык пешергәндә ялгыш кына итегезне кидереп җибәрсәгез, ташларга ашыкмагыз. Әгәр дә инде сез шул кидерелгән җирне ашасагыз, сез бүреләрдән курыкмаячаксыз. Бакча казыганда аягыгызны уртырасыгыз килмәсә, галош урынына шлёпки киегез. Аның белән бакча да казылачак, аягыгыз да авыртмаячак.